Казан циркында тамашачыларны сихыр дөньясына алып кирергә әзерләр. Татарстан башкаласына Россия циркының иң яхшы проектларының берсе су, ут һәм яктылык шоу килде. Декорацияләрне беренчеләрдән булып хәбәрчебездә күреп кайтты. Ут технологияләре Казан циркының зур гүмбәзен, тамаша залын секунд эчендә төсле бизәкләргә төрә. Һәр элемент деталенә кадәр уйланылган. Ул тамашачыны ялкынлы шоу рухына алып керә. Трюки, которых нет. Булар башка иллюзионистлар. Зигфрид, Рой, Дэвид Копперфилдта булмаган сикерешләр. Бу сикерешләрне башка бер җирдә дә күрә алмыйсыз. Казан циркы манежы гигант фонтанга әверелә. Үзәктәгесе 27 метрга кадәр күтәрелә. Шоу өчен 70 тонна су тутырганнар, насослар 500 форсунка куйганнар. Но все не настроены так. Барысы да тамашачылар ягына түгел, манежга сиптерергә көйләнгән. Казанлыларны шәһәр кунакларын су феериясе, утлы могҗиза көтә. Манежга акробатлар, кызу канлы маймыллар, зур попугайлар чыга. Тамашачыны клоуннар дуэты көлдерә. Шәп булачак, килегез. Су, ут һәм яктылык шоу. Иллюзионист Анатолий Сокол проекты. Талантлы артистлар йолдызлыгы һәм ике стихияның берләшүе илдә иң яхшы дип танылган. Шоу бик тиздән башлана. Фарис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.